Xeyrli gün, isемsiz коллегалар, бүгін Татар информ матбугат үзәгендә без Татар яшьләре көннәре турында сөйләшәбез. Безнең кунаклар Федераль Татар милли мәдәни мөхтәрияте аппараты җитәкчесе Миләүшә Шәрәпова, Идел яшьләр үзәге директоры Ләйсән Сафина һәм Татар яшьләре көннәре делегаты Шулпан Фәхретдинова, ул Омскидан килгән делегат. Һәм инде беренче сорау Миләүшә ханым сезгә булыр. Татар яшьләре көннәре быел 27нче тапкыр уза. Һәм әлбәттә аның башында ук сез булгансыз, аның беренчеләрен оештырганда да сез йөргәнсез. Шул вакытта сез нинди максатлар куя идегез бу Татар яшьләре көннәренә? Һәм бүгенге көндә менә 27 елдан соң әйтеп буламы ул максатларга без ирештек дип? Рәхим итегез. Микрофонга сөйләгез. Кабызып ярыймы? Исәмсез. Гафу итәрсез, мин рус телендә чыгышымны ясармын. Боюсь, что не смогу довести, так скажем, все свое. Алсу ханым правильно сказала. Я, если даже не с первых, то уже со вторых дней татарской молодежи являюсь активным организатором, участником данного мероприятия. Что касается целей и задач, которые ставил изначально перед собой этот фестиваль Дней татарской молодежи, то, наверное, все-таки они одни и те же. Это объединение татарской молодежи, проживающей за пределами Республики Татарстан, обмен опытом в области молодежной политики, культуры, истории, традиций татарского народа. Понятно, что в начале 90-х годов здесь и политическая ситуация у нас в стране была немножечко другой по сравнению с сегодняшними днями. Может быть, даже не может быть, а так и было, молодежь приезжала более политизированная. Были такие, которые кричали «Азатлык», которые хотели и суверенитета для Республики Татарстан, и какого-то определения для татарского народа. Понятно, что за многие годы и Республика Татарстан добилась каких-то преференций, и в целом политическая ситуация в стране изменилась. Понятно, что сейчас во главу угла ставится уже национально-культурная консолидация татарской молодежи. Понятно, что сейчас мы, наверное, более в таком культурном русле двигаемся. Я бы хотела еще сказать несколько слов по поводу того, что лично я считаю, что Дни татарской молодежи, они были, как вам сказать, первоисточником всего этого татарского движения, которое впоследствии возникло, потому что после проведения Дней татарской молодежи, после того, как молодежь приехала к нам из различных регионов Российской Федерации, тогда еще страны СССР было, очень много организаций возникло в регионах, и даже после первых Дней татарской молодежи возникли семейные пары. Знаю, молодой человек был из Прибалтики, из Сталина, девушка была отсюда, то есть из Республики Татарстан. И таких пар, таких организаций за многие годы, за 27, было очень-очень много. В первые годы мы не ставили перед собой целью считать, сколько организаций возникло, сколько пар создалось, но такой прецедент есть, и он и будет, и мы этому очень рады. То, что молодежь находит себя, то, что они, я считаю, например, когда я первый раз приняла в 91 году участие в Дне татарской молодежи, для меня это было знаете, я как будто бы как вам сказать, обрела семью, новую семью. И те друзья, те знакомые, которые я познакомилась на Днях татарской молодежи, это были для меня безоговорочные друзья, с которыми можно поделиться, с которыми можно, я не знаю, делать такие огромнейшие дела. И я считаю, что на протяжении 27 лет мы все-таки смогли сохранить эту ауру семьи, ауру такого единения, сплочения. И это нам очень отрадно, как организаторам видеть,
и ну вот как бы из поколения в поколение мочь передать вот ту ауру первых дней татарской молодежи современной молодежи. Пока все, наверное. Потом я немножечко еще по программе остановлюсь. Ярый, быйылгы татар яшьләре көннәре турында да сөйләп китсәгез иде, Ләйсән ханым. Быйыл аның үзенчәлеге бар. Ул хакта үзегез сөйләрсез һәм инде әлбәттә делегатлар саны, делегатларның географиясы кызыксындыра. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Безнең чыннан да быелгы татар яшьләре көннәре 8 елдан соң янәдән теплоходка кайту белән үзенчәлекле. Быел ул Борис полевой теплоходында узачак. Без 150 делегат белән 25 августта Казаннан чыгып китеп, Ульяновск, Самара, Тольятти, Болгар, Зөя һәм яңадан Казанга әйләнеп кайтачакбыз 29 августта. Менә шушы 5 көндә без әйтеп узган Ульян, Самара, Тольятти шәһәрләрендәге татарларның тормышы, яшәеше белән танышып, аларның эшчәнлеген дә карап узачакбыз. Аларның нинди биналарда үз эшчәнлекләрен алып барганнарын, ниндирәк принципларда төзелгәннәрен, кайсы юнәлешләрдә активрак эшләүләрендә яшьләр белән барып күрәчәкбез. Аннан калам билгеле Болгарга бармый мөмкин түгел. Ансы инде безнең ел саен программага кертелә торган шундый экскурсия. Һәм менә беренче мәртәбә без әле татар яшьләрен Зөя утравына да алып барырга булдык. Гомумән аның ни сәбәпле барлыкка килүе, андагы объектларны да карап, яңадан әйткән 29 августта без Казанга кайтачакбыз. Төбәкләргә килгәндә безнең 30 төбәк һәм алардан кала 2 чит ил бар иде, Канада һәм Франция. Кызганыч, Франциядән безнең киләсе кызыбыз, киләсе делегатыбыз виза алмау сәбәпле килә алмаячак. Шуңа күрә без 30 төбәк һәм Канададан татар яшьләрен көтеп калабыз. Быел беренче мәртәбә безнең соңгы елларда инде беренче мәртәбә катнашучы Краснодар крае, Ростов өлкәсе һәм аннан кала Дагыстаннан без ниһаять татар яшьләрен быел күрә алачакбыз. Шуңа күрә без моңа да чиксез шатбыз, чөнки соңгы елларда әйткәнчә безнең алар белән элемтәләр бераз гына сүрелгән иде. Делегатлар саны 147 кеше, 150ләп. Шуңа күрә без исән-сау 25 көнне менә шу зур сәфәргә чыгып, исән-сау әйләнеп кайтырга планлаштырабыз. Һәм 25 август көнне безнең официаль рәвештә ачылу тантанасы Дәүләт Советында булачак. Көндезге сәгать 4-тә, 16:00 сәгатьтә. Шуңа күрә сезнең барчагызны да шунда көтеп калабыз. Рәхим итегез. Сез анда инде безнең белән генә түгел, безнең килгән делегатларыбыз белән дә менә шушы кыска гына вакыт аралыгы эчендә аралаша алачаксыз, кызыксындырган сорауларыгызны аларга да бирерсез. Алар нәрсә белән килә, нинди теләкләр белән килә. Билгеле, быелгы анкеталар арасында бик кызыклы. Гомумән, беренче мәртәбә татар яшьләре көннәренә килүчеләр саны шактый. Ягъни безнең яңадан инде бер-беренә кан алмашы яңа буын килә. Һәм әйтергә кирәк, аларның күбесен тутырылган анкеталарында шундый сорау бар. Мәскәү белән Казан арасында килешү озайтылырмы? Ягъни без кемгә әлеге сорауларны бирә алачакбыз, кем белән аралаша алачакбыз дигән яшьләрне әлеге темалар чыннан да кызыксындыра, бигрәк тә чит төбәкләрне. Алар һәр даим Казанда була торган ниндир яңалыклар белән танышып бара һәм алар үз менә шу сорауларына җавапларын таба алырлар дип ышанып калабыз чиратыбызда. Ничә яшьлек яшьләр турында сүз бара? Безнең гомумән татар яшьләре көннәренә кабул иткәндә 18 яшьтән алып 30 яшькәчә кадәр бара. Әмма ләкин быел без бераз гына ул 30 яшьне тагында елдагыча чигендерергә булдык. Безнең иң олы делегатларга 36 яшь бар. Ягъни 30 яшь тулды да без әле иҗтимагый тормыштан киттек, без яшь кеше булудан туктадык дигән сүз түгел. Шуңа күрә без аны аңлап, билгеле ел саен менә шундый чигенешләр ясарга мәҗбүрбез. Һәм хәтта делегатлар арасында 17 яшьлек егет кызлар да бар. Ягъни 17 яшьтән алып 36 яшькә хәтле килеп чыга быелгысы. Һәм инде программа турында мөмкин булса, тулырак сөйләсәгез.
Программаға келгенде әйткенімше 25 август біздің официаль ашу тантанасы күндіз біз яшьләргә Казанны күрсәтәчәкбез. Аннары инде біз Казан елга портыннан кичке сәгать 6-да 7-дә китәбез. 26 август көнне без Ульян өлкәсендә, Ульян шәһәрендә безне андагы татар милли мәдәни автономия вәкилләре каршы алачак. Анда безнең билгеле Ульян шәһәре буенча экскурсия, аларның татар үзәгенә бару, андагы иҗтимагый оешмалар белән күрешү һәм бик зур түгәрәк өстәл көтә безне. Белгәнегезчә Сембердә бик көчле эшмәкәрләр бар. Шуңа күрә алар белән менә шу бизнес темасына сөйләшергә дигән фикергә килешендек без. 27 августта без иртәнге якта Самарага килеп төшәчәкбез. Шулай ук шәһәр буенча экскурсия, андагы мәчетне карау, андагы татар оешмалары белән танышу һәм Самарада безнең түгәрәк өстәлнең темасы татар телен, традицияларын һәм мәдәниятен, культурасын чит төбәкләрдә саклау дип куйдык һәм менә шу темага сөйләшүләр планлаштырыла. 27 августта кичке якта без Тольятти шәһәренә килеп төшәчәкбез. Тольятти шәһәрендә гомумән шундый бер кызыклы факт бар икән, алар аны русча әйткәндә татарский пятачок дип атыйлар, ягъни татар яшьләре җыйналышып күңел ача торган, җырлый, бии торган урыннар бар икән. Алар хәтта шәһәрдә һаман да шундый ук исем астында йөри татарский пятачок дип. Шуңа күрә без менә шушы бөтен яшьләрне шушы урынга алып барып кичке уеннар оештырабыз. Кичке сабан туй форматында узачак. 28 август без төштән соң Болгарда һәм 29 августта иртәнге якта без Зиядә экскурсия карап, аннары инде кичке сәгать 4-кә 5-кә алып бирсә Казанга кайтып җитәргә дигән планнар куйдык үз алдыбызга. Теплоходта яшьләр ял итми, аларны елдагыча төрле мастер-класслар көтә. Алар белән махсус чакырылган белгечләр шөгыльләнәчәк. Аларны төрле татар блогерлары, интернет, аннан кала төрле форсайт сессиялар, эшлекле сессиялар көтә. Алар төрле проектлар өстендә эшләячәкләр. Аннан кала елдагыча үз төбәкләрендә тормышка ашырылып килә торган инде булса проектларны презентациялап, алар өстендә тагын да ныграк эшләү һәм бәлки кайбер төбәкләр белән берләшеп, аларның географиясын киңәйтү турында сүз алып барачаклар. Һәм инде билгеле яшьләрнеке яшьләрчә кичке чараларсыз да, күңел ачусыз да алар да читтә калмаячак. Елдан елга безнең традиция булып килә торган татар егете, татар кызы, Идел моңа кебек конкурсларда шулай ук яшьләрне көтә. Алары инде төбәкләр үзләре оештырып күрсәтәчәкләр, чөнки безнең күп кенә төбәкләрдә татар кызы бәйгеләре узып килә. Шуңа күрә без аларның да менә шушы тәҗрибәләрен кулланып, башка төбәкләргә ничек аны киңәйтү, тарату турында да сүз алып барачакбыз. Менә шушындырак программа 5 көнгә. Рәхмәт, Миләүшә ханым, сезгә тагын сорау. Татар яшьләре көннәренең гамәлдә булу дәверендә, менә 27 елда бик күп берничә буын алышынды дип әйттегез. Яңа шәхесләр үсеп чыкты. Менә шул шәхесләр турында да беләсе килә иде. Һәм алга таба менә бу яшьләр инде улы тормышка аяк баскач дип әйтик. Шушы милли идеялы проектларны дәвам итәләрме? Алар сезнең шул ук милли мәдәни мөхтәрият эшендә катнашалармы? Ничек тә булса сезгә ярдәм итәләрме? Алар тормышларын менә шу татар дөньясы белән бәйлиләрме? Микрофонга. Әлбәттә төрле кешеләр бар, әмма дә ләкин әйтәсем килә, күбесе шул милләт тормышында, милләт эшләрендә катнашалар. Һәм дә инде иң якты, менә сезгә таныш барыгызга да шундый җәмәгать эшлеклесе дип әйтим инде, Ирек Шарипов. Ул үз вакытында 94 елда безгә монда татар яшьләре көннәрендә катнашырга килгән. Аннарсы Ижау шәһәреннән, аннарсы инде Ижауга кире кайтып, анда татар яшьләренең иҗтимагый оешмасын оештырды, эшләп килде. Аннарсы инде милли мәдәни автономиясының җитәкчесе булды. Хәзерге көндә инде белүгезчә ул монда Казанда дуслыклар
дуслык йортында җитәкли һәм дә инде безнең дәүләт советы депутаты булып тора. Һаман да инде ул менә шундый безнең белән тыгыз элемтәдә әйтәсем килә, ул тагында инде безнең Татар федераль милли мәдәни автономиясының рәистәше дә булып тора. Шуңа күрә менә мондый бик кызыклы, бик күренекле шәхесләр безнең бик күп. Алар арасында инде Рим Гильфанов, журналист, хәзерге көндә Прагада күп кенә менә Ләйсән булыш инде менә регионнардан безнең Микрофон кайын дейсең. Ну инде Ирек Гарифны беләсез, инде ул беренче татар яшьләре көннәрен оештырган кеше, хәзерге көндә бик актив Австралиядә үз эшен алып бара. Бик күп кешеләр. Ан турында менә Ләйсән китап та әзерли, Алла бирсә чыккач күрерсез, белерсез. Инде сорауны Шулпанга да бирик. Шулпан, бүгенге татар яшьләре алар нинди? Сез ничәнче тапкыр киләсез бу татар яшьләре көннәренә һәм менә нәрсә күзәтәсез? Микрофонга ярый. Өйрәнелмәгән. Хәерле көн барыгызга да. Минең инде бу 6нчы татар яшьләре көннәрем. 8 ел эчендә күпчелек вакытында инде күбрәк яшьләрне алып киләсе килә. Нәрсә дип әйтим. Беренче 10нчы елда килгәннән соң мин әйтәсем килә, үзебезнең урында эшләгән эшләр безнең ул менә Идел яшьләре үзәгенең эшләрен күргәннән соң масштабын аңлыйсың. Ничек ул була? Мин әле килгәч монда, ой безгә ансы килешми, монсы килешми. Мондагы эшне, мондагы масштабны, мондагы ул кыйммәтлелекне, ничек кеше җан биреп эшен эшләгәнне күргәннән соң кайтып, ул менә без зур ничек әйтим, күренешләрне үзебездә оештырырга тырышабыз. Хәзерге көнне елдан ел сайын килсәң, күрәсен, менә Миләүшә дөрес әйтә, ул бер гаилә, бер зур гаилә. Үз өеңә кайткан шикелле монда килгәч, ник алай дисәң, әле әни әти өенә кайткач, әйтәләр бит, өйдә стенәләр дә булыша дип. Вот ДТМга, татар яшьләре көннәренә килгәч, менә шулай ук син көч йыеп, уйларыңны туплап, яшьләргә бер яңа оң белән кайтасың, кайткан җиреңә. Килгән сайын киләсең килә, чөнки без бит монда ул ял итү өчен килмибез. Зур эшләр алып барыла. Ну хәзер оныттым, ничек әйтәләр. Кеше укуга бара бит әле үз профессионализмын арттыру өчен. Менә шунда килгәсәң дә син кайткан сайын более профессиональный кеше булып кайтасың. Мин алай дип аңлыйм. Татар яшьләре көннәренең урыны ул бик нык кыйммәтле, кирәкле нәрсә. Чөнки мин әйтә алмыйм, ничек барыр иде минем менә бу 8 ел эчендә эшем. Мин татар менә Иделгә килеп, ул обязательно татар яшьләре көннәренә генә түгел, булай да килгәндә дә син килеп, советлашып, сөйләшеп, ничектер кандай әле ниләр бер үзгәрешләр алып кайтасың. Олай да булгач, яшьләрне күбрәк җибәрәсең килә. Алар менә хәзерге көнне яшьләрнең үз аңын киңәйтү, аларга үз татарлыгын саклап калу эшендә чын күңел белән бирелеп эшләсеннәр өчен, менә аларга Казанга килү кирәкле нәрсә. Алар тик Казанга килеп, менә мин рәхәтләнәм. Бездә бит Омскида берәүдә урамда татарча сөйләшеп йөрми. Монда кая карасаң да татар теле минең өчен ул бер сихри нәрсә. Яшьләрнең өчен ул вообще инде невероятный дип әйтим. Улар аны күргәч, кайткач үз татарлыгы белән горурлыкны күтәрәләр. Ул кирәкле нәрсә. Рәхмәт.
Ләйсән, сез бит инде күзәтеп барасыз елдан ел. Шулай да татар яшьләре ничек үзгәрә? Мәсәлән, аларның туган телләрен белү дәрәҗәсе үзгәрәме? Үзгәрә. Аларның татар телен белү дәрәҗәсе кими, кызганыч. Чөнки бүгенге көндә хәтта менә безнең быелгы татар яшьләре көннәренә килә торган егетләр, кызлар арасында урыс фамилиялы, урыс исемле егетләр, кызлар шуның хәтле күп, алар хәтта паспортларында официаль рәвештә аны татарчага үзгәртүчеләр дә бар. Безнең мәсәлән бер егет, мин аның исемен хәзер әйтмим, чөнки ул чыннан да бик күп зур бәйгеләрдә катнашып, инде бүгенге көндә иң алдынгы иҗтимагый оешма вәкилләренең берсе, ул хәтта менә әле күптән түгел генә килеп, ул чыннан да аның фамилиясе урыс, исеме урыс, атасы исемен урысчага алыштырган, гәрчә үзе татар булса да, мин әйтсәм, менә шу татар яшьләре көннәреннән соң яңадан паспортта бөтен фамилияларымны алыштырдым ди. Минем синең әти-әниең моңа ничек карыйсың? Әгәр дә алар заманында менә үз милләте өчен кайгырып шундый, ниндидер сәбәпләр аркасында аны алыштырырга мәҗбүр булганнар икән, мин бүгенге көндә яңадан кайтырга телим ди алар. Һәм андый яшьләр чыннан да бар. Ләкин аларның татарчаны белү дәрәҗәсе менә күз алдыгызга китерегез, андый әти-әниләр өйдә татарча сөйләшмәгән килеш, алар билгеле, беренче мәртәбә татар яшьләре көннәренә эләккән делегатлар күпмедер дәрәҗәдә чыннан да моңа ниндидер уен көлке, күңел ачу кебек карый. Бер-ике көннән соң аларның инде бераз гына сөйләшү манералары, фикерләүләре үзгәрә бара, чөнки әйткәнемчә бездән кала әле менә татар яшьләре көннәрендә бик күп мастер-класслар алып баручы Миңгол Абыйгалиевлар, Фаяз Абыйхуҗиннар, Луара Пашакирҗановлар һәм башкалар яшәп, алар менә һәр даим яшьләр белән аралашып, чыннан да үз татарлыгын саклап калып, әле менә татар гаиләсе төзеп, бәлки кайчандыр Казанга күченеп, үз балаларыбызны татар мөхитендә яшәтәсебез килә дип, алар татар яшьләре көннәреннән инде кайтып киткәндә, җылар дәрәҗәләргә җитеп, чыннан да менә хайран гына үзгәргән яшьләр дәрәҗәсенә җитә. Билгеле, бу эш 100% бөтен кешегә дә барып ирешми. Чөнки яшьләрнең дә була төрлесе, килгәндә дә алар менә төрлесе үз алдына төрле максатлар куя. Кемнеңдер чыннан да Казан гына күрәсе килә, кемнеңдер Казанда, Татарстанда гомумән бер кайчан да булганы юк. Кемгәдер экскурсия кирәк. Кемгәдер киресенчә менә шушы мине әйтеп узган белгечләр белән аралашу җитми. Әмма дә ләкин икенче, өченче мәртәбә килә торган яшьләр, алар инде иң беренче чиратта үз-үзләрен күрсәтү, үз төбәкләрендә булган проектларны презентациялар, башкалар белән шушындый ук менә алдынгы иҗтимагый оешмалар белән бер югарылыкта басып тора торган ниндидер тагы бер баскычка менеп, чыннан да аларның үзләрен күрсәтү теләге туа башлый. Моның өчен безнең төп алар алдына куела торган катгый таләбез, ул да булса сезнең проектларыгыз булырга тиеш, сезнең оешмагыз булырга тиеш, һәм шул очракта гына без сездән мәсәлән 2 кеше түгел, 4-5 кешелек делегация кабул итәбез. Менә әле монда керер алдыннан гына ул бит тормыш, кемдер килә ала, кемдер килә алмый, һәр вакыт ниндидер алышынулар бара. Пермь өлкәсеннән бер кеше килә алмый. Быел безнең Пермь краеннан 9 кеше килергә тиеш, бу иң зур делегация. Чөнки алар чын мәгънәсендә ул чәкчәк оешмасы эшли, алар үзләрендә татар яшьләре көннәрендә оештыралар, сабан туйларын оештырып киләләр, үзләренең площадкалары бар, һәм башкалар. Пермь краеннан бер кеше килә алмый. Һәм иң кызыгы, алар миңа беләсезме нинди сорау бирәләр? Без үз кешебезгә алыштырабыз димиләр алар. Чиләбе өлкәсеннән безнең быел килә торган делегатлар арасыннан иҗтимагый оешма рәисе үзе килмәде. Чөнки аның килергә теләүче егет кызлары шуның хәтле күп, алар квотага сыешмады. Шуңа күрә ул үз орнын бирергә мәҗбүр булды. Пермьнән миңа сорау бирәләр, без Чиләбедән киләсе иҗтимагый оешма рәисен алып килсәк буламы? Алар шуның хәтле тыгыз аралаша үзара. Без аны хәтта белмибез, чөнки татар яшьләре көннәрендә алар күрешә, очраша, таныша һәм алга таба үзләренә ничек җайлап, кайсы төбәкләр якынрак, кем бер төслерәк проектлар оештыра, алар үз ара аралашып, менә шушындый эшчәнлек бара һәм без моның өчен чиксез шатбыз, чөнки без бит инде күнеккән менә татар башын татар ашый. Юк, алай гына түгел, яшьләр арасында күпмедер дәрәҗәдә менә чын мәгънәсендә бер-берсенә юл кую бар, бер-берсен үстерә белү бар. Шуңа күрә менә минем өчен мәсәлән бу бик шушындый русча әйткәндә показательный факт, чөнки әгәр дә миңа 9 кеше алып кил дисәләр, мин мәсәлән үзем бәлки башка оешмага урын бирмәгән булыр идем. Мин үз кешеләремне алып барырым анда. Безнең менә быел Әстерхан өлкәсеннән 2 оешманы тәкъдим итә торган яшьләр килә. Ягъни
Birinchisinden de ikincisinden de. Şurada bizim Tümen ülkesinden şunday uq yaşlar kile. Samara ülkesi, Şilebe ülkesinden mine şurada birinci şehirden kilişler var. Köpmedir derecede hatta onlar koy vakit oralaşmıyor uzara. Çünkü onlar türlü içtimai işmalara qaray, onlar nersedir bölüşü bitiralmağın arkasında yaşlarga da kuşağı şu an göre köpmedir derecede mine şunday konkurensiya tartışu bara. Ama da lakin totar yaşları günleri eli ol. Bundan qala bütün kişini bir tügerek üstel artına oturtup sizden bölüşür eybirigiz yok, bizden işkine var degan mana şu şunday zor ideyani yaşlarga taratdı. Çünkü köpkine işrakta yaşlar özleri de anlamış onların bölüşür eybirleri yok bir qarasan. Kimdir bunday proyekt bilan shug'ullanayotgan, ikkinchisi belki mana shu shunday yoqtinroq ketirsiz, belki sizning tubakda mana shu shunday ülkedagi proyektlar yo'q. Aydagiz ular bilan shug'ullanaylik degan mana shuni taqdim etu usuli. Shunga ko'ra yoshlar ular turli, yoshlarning har qaysisining yuragidan endi mana yo'l topib, belgili 5 kun vaqt oralig'i bu bek oz. 147 kishi bu ossondagi shu shunday atmosfera tugul, ammo lekin ikkinchi, uchinchi martaba kela turgan yoshlar ular endi o'zlarin ko'krak qoqib, ko'pdir darajada biz endi veteranlar, biz bunda butun bilamiz. Mana bunda boramiz, mana deganda boramiz deb ular hatto yangi kelgan kishilarni irita turgan mana shu shunday yendir motor ko'rinishlarda hattoki bor. Ha mana ularning to'tar yoshlari kunlarida bo'luvi bu bizga tag'in bir shunday bir zo'r plus isti, chunki yoshlar o'zlarini chiqtir jinoqroq tutda, biz ularni har vaqt ular oldinda yoshlar yuzini qizillik ketirmaymiz, eng qarashin sizdan bir nashar fikr endi bu sanoshar so'z ish qilsa, ular har vaqt mana butun yoshlar shunday deb o'ylayashaq, eng qarashin oldingizni ortig'izni qarab siylaganda o'ylab siylaymiz deymiz. Biz ularga shunga ko'ra bu da o'z ishini ishlaydi. Rahmat Leysan, ham endi so'zni jurnalistlarga beraylik. Rahim etasiz so'rovlaringiz. Rahim etasiz. Tatarinform ishida Qiyamova men so'rov shunda meni siz aytdingiz bitindi delegatlar turundaymi 17dan olib 36ga qadar ular orasida bu songa yoshlarına qaraganda ular studentlarga tugilindi. Nindi hunar egalari ular. İkinci so'rov Milawsha xonim aytib ketdi, ilki yillarda ozodlik deb qishqira turgan siyosiyroq yoshlar kela, hozir endi madaniyroq yoshlar kela dedingiz madaniy choralarga. Bu sizningcha kimchilik tugilmi? Rahmat. Men birinchi so'rovga javob beraman. Ular orasida studentlar ko'proq, ya'ni 4-5 kurs studentlari ko'proq. Bor ish yog'idan qaraganda umuman turli yoshlar bor. Nendir o'zlarining o'z kompaniyalarini bo'ldirib, частный kompaniyalarda ishlovchilar bor. Bor sotsial sferada ishlovchilar, ya'ni mana anketalarga ko'z solsang, meditsina учрежденияларында bu, ular bog'chalarında ishlayib turgan qizlar oz tugul ko'p. Maktablarda ishlayib turgan qizlar negizda, yigitlarga kelganda bor umuman bir qo'ya ishlamay turgan yoshlar. Ya'ni mana ваше место работы ish o'rni degan grafada не работаю deb tura turgan yoshlar hayron. Professiyalarga kelganda tag'in kimlar bor anda bizning? Birinchidan ko'pinda ular mana borasында bor deb boshlasang, ammo lekin negizda 4-5 kurs studentlari. Rahmat, ham ikkinchi so'rov Milawsha xonim mikrofonga yaraymi? Murshida xonim nechik javob berishga da bilmayman. Menimcha u kimchilik tugul deb aytarim. Chunki aytib o'zgancha vaqtlar da o'zgardi. Совершенно другая политическая ситуация у нас сейчас в стране. И хәзерге вакытта 90-нчы елларда кычкырган шикелле кычкырып жүрүп булмый. Может вызвать наоборот противную реакцию. В любом случае, хәзер акыллырак эш итәргә кирәк, как-то в другом русле. Мен үз малайыма әйткәнчә кычкырып кына булмый. В любом случае надо находить какой-то консенсус и как-то вот так вот решать вопросы. Надо договариваться, надо обсуждать, надо вот, наверное, вот что касается политического и культурного наследия. Бәлкім бізге саяси подкованный яшьләр кирәк күбрәктер. Сабантуй, милли чаралар, теге уен көлке белән генә бит милләт саклап калып булмый. Тулысынча сезнең белән әйтәм.
Килешәм. Машида ханым, менә мин үз вакытымда Идел яшьләр үзәге директоры булганда, иң беренче көнне, иң беренче оештыру собраниесын уздырганда, менә 150 кешене утыртадырык та, мин әйтәдерем аларга. Менә сез монда килгәнсез икән, апаларыгыз, абыйларыгыз җибәргән икән сезне. Сез монда уйнарга, көләргә килмәдегез, сез монда эшләргә килдегез дип. Иң беренче сүзем шул иде. Чөнки, менә әйткәнемчә, алар монда җыр бию белән генә булмый. Ләйсән әйтеп китте. Менә быелгы программаны алсан, алдагы елларның программаларын да алсан, анда эшмәкәрлек турында да, тел турында да, мәктәпләр турында да. Шундый, ничек дип әйтим инде, очень достойные, во-первых, и лекторы, и спикеры были, что вот все равно это мы проводим юганда сабантуй гына түгел, җыр бию гына түгел. Biraz гына өстәп китәм, миңа калса чыннан да бүгенге көндә яшьләрнең сәяси активлыгы җитеп бетми, кызганыч. Бигрәк тә төбәкләрдә. Чөнки менә шушы һаман саен Казанга гына карап торып, без бит беренчедән һәрвакыт әйтеп киләбез, татарлар бит алар Казанда, Татарстанда гына яшәми, безнең бит әле күпчелегебез чит төбәкләрдә һәм алар һәр доим безгә карап торса, Казан ничегрәк яши, ничегрәк сулый дип, без үз чиратыбызда шулай ук алар нәрсә дияр, аларның реакциясе нинди булыр дип һәрвакыт көтеп торабыз. Билгеле, безнең менә шу татар яшьләре көннәреннән сәясәт белән кызыксына торган гына түгел, чын мәгънәсендә сәясәт белән шөгыльләнә торган егет-кызлар үстерәсебез килә һәм алар киләчәктә менә шушы милләт мәнфәгатьләрен яклый торган темаларны күтәреп чыгар һәм тиешле югарылыкта яклар дип өметләнеп калабыз. Ләкин яшьләрнең сәяси үзаңы бик үк менә 90-нчы елларда кебек андый югарылыкта түгел. Моны аңлар өчен чыннан да татар яшьләре көннәренә килеп, алар белән аралашып алырга кирәк. Моны булдырыр өчен алар күп еллар дәвамында менә шундый проектларга йөреп, Казанда булып, һәрвакыт масса күләм мәгълүмат чараларындагы бүтән актуаль информация, мәгълүматлар белән танышып барып, үз фикерләрен дә җиткерергә тиешләр алар. Әмма дә ләкин быелгы менә әйткәнемчә анкеталарда тәгаен күренгән менә шундый факт, ягъни менә Казан белән Мәскәү арасындагы шартнамә булырмы, булмасмы, булган очракта нинди форматта булыр, безнең үз президентыбыз калырмы, юкмы дигән мәсьәләләр яшьләрне борчый, ләкин алар моны күтәреп чыгып, яңадан үз төбәкләрендә дә әйтергә риза булырмы? Аларның моңа көче һәм тырышлыгы җитәрме? Монысы инде икенчеле сорау. Монысын инде без аларга бирергә тиеш булачакбыз татар яшьләре көннәре кысаларында. Рәхмәт. Рәхим итегез. Симбике журналынан Лилия. Лейсен сезгә бирим әле соравымны. Менә проектлар дидегез бит әйме? Чит төбәкләрдә яшәүчеләрнең иң кызыклы проектларын беренчесен әйтеп китсәгез иде. Һәм Шулпаңа да, Шулпан, сездә нинди проектлар бар? Без инде 8 ел дәвамында менә шушы яшьләрнең проектларын җыеп, аларның җыентыкларын да чыгарабыз һәм татар яшьләре көннәре делегатларына аларны әзер форматта китап итеп дә таратабыз. Проектларга килсәң, иң киң таралганнары ул әлбәттә ниндидер фестивальләр, ул җыр бию һәм башкалар. Ләкин аның кала бик кызыклы, хәтта Казанда үткәрелми торган проектлар да бар. Менә әйткәнемчә, Свердлов өлкәсендә инде берничә ел дәвамында алар уңган килен дигән конкурслар оештыралар. Ягъни яшь татар киленнәрен җыеп, алар өчен ниндидер менә укулар оештыралар. Әле күптән түгел генә менә шушы көннәрдә Иваново өлкәсендә татар балалары өчен махсус ул мәктәп түгел, Центр развития детей. Татар белгечләрен чакырып, ягъни татар балаларын татар теленә, мәдәниятенә, җырына, культурасына, театрга өйрәтә торган менә шушындый нәкъ балалар өчен ачтылар һәм оештыручыларның әйтүләренә караганда, алар менә шушы балаларны гына түгел, аларның әти-әниләре белән дә элемтә төзер өчен менә шушындый эшләнгән махсус проект. Аның кала бүгенге көндә инде безнең хәтта татар яшьләре көннәре үзе дә кайбер төбәкләрдә уза башлады. Менә 2 ел рәттән Пермь краенда алар җыелалар, 40-50 кеше җыела һәм алар
4-5 төбәкне үзләренә якын булган төбәкләрне җыя алалар. Билгеле зур татар яшьләре көннәренә ошаган фестивальләр үсеп чыкты төбәкләрдә. Новосибирскида мисал өчен, алар да үз чиратларында үз федераль округларындагы яшьләрне җыеп, менә шулай спикерларны чакырып, төрле темаларга сөйләшеп, аралашып, 3-4 көнлек менә шундый мәктәпләр уздыралар. Лидерлык мәктәпләре хайран гына бүгенге көндә популярлык казана башлады төбәкләрдә. Аннан кала билгеле үзегез дә беләсез, алар бит инде һаман саен менә татарларны гына җыя алмыйлар, шуңа күрә ниндидер милли төрле милләтләрне, төрле милләт яшьләрен җыя торган ниндидер проектларның да күп очракта менә безнең татар яшьләре оештыра. Шуңа күрә проектлар төрле, татар телен өйрәтә торган, татар тарихын өйрәтә торган ниндидер клублар, мәктәпләр, воскресные школы форматында ачалар алар. Әмма дә ләкин белгечләр булмау сәбәпле алар озын вакыт дәвамында яши алмый, шуңа күрә алар менә инде 3-4 ай эшли дә, аннары яңадан ябылырга мәҗбүр була, яңадан белгеч тапканча хәтле проектлар төрле. Һәм әйтергә кирәк, менә нигездә без татар яшьләре көннәренә килер алдыннан безнең төп шундый таләп ул да булса сез проектлар җибәргә тиеш. Ягъни сезнең проектларыгыз күп була икән, һәм алар чын мәгънәсендә сыйфатлы дәрәҗәдә язылган һәм менә разработка формасында инде әзер булган очракта без сезгә квотаны күбрәк бирәбез дибез. Иң беренче менә килә торган яшьләр, менә мин әйтеп узган Дагыстан, мәсәлән, Ростов. Ростовның мәсәлән бернинди проекты да юк. Аннан бер кеше генә килергә тора. Дагыстаннар безгә Сабантуй җибәргән. Без аларга аңлатып карадык, Сабантуй ул проект түгел икәнлеген безнең форматта, яшьләр өчен түгел ул дип. Әмма дә ләкин безнең бүгенге көндә оештырган башка чарабыз юк, біз әле өйрәнеп кенә киләбез. Шуңа күрә булганны гына кабул итеп алсагыз иде дип менә шулай диләр алар. Беренче мәртәбә килүчеләр һәрвакыт безгә Сабантуй проектын җибәргән өчендер. Гәрчә без аны ул җыентыкка кертмәсәк дә. Мин дә бер генә нинә әйтим әле. Иң беренче елларда менә проектларны җыя башлаганда безгә Удмуртия республикасыннан социаль проект җибәргәннәр, еләсән хәтерлисеңме? Ул хәзер дә дәвам итә. Яшьләр менә милләттәшләренә, олы яшьтәге милләттәшләренә, әби бабайларга, менә теге совет чорында пионерское движение, тимурское движение бар бит инде, кемгәдер дарулар, кемгәдер ипиләр алып кайталар, булышалар, иләрен җыештыралар. Хәтта менә күп кенә регионнарда тагын бар шундый проект, яшьләр теге җыелышып татар зиратларын карыйлар, мәчетләргә булышалар. Андый да проектлар бар. Тагын сораулар бармы? Мин кушам. Безнең Чулпанның проектлар турында. Biz менә 5 ел инде Заман яшьләре үзәгенең җитәкчесе мин. Үзем инде оештырдым шул проект, зур проект инде. Без яшьләр белән менә Миләүшә әйткән ветераннарны карыйбыз. Әлеге зур бәйрәмнәргә вакышлап балаларны җыябыз, татар балаларын, аларның гаиләләрен ныгытып, әти-әниләре белән алар уеннар уйныйлар. Тагын яшьләр өчен менә иң зур максат регионнарда яшьләрне туплау, аларны җыю, аларны тоту. Бәлким алар бит кирәләр, кайсы берсе тик уен көлке өчен генә килә. Һәр кайсының теләге юк, анда салынып вакыт табып, эшләп дигән шикелле көнен атнасына менә безнең яшьләр, Заман яшьләре атнасына 4 мәртәбә очрашалар. Ул бит целая жизнь дип әйтәсең. Әти-әниләре дә аңлыйлар аны. Кайсы бер проектларга аларында кушабыз, чөнки аларга кызыграк, аларга да танышырак, яшьләрне ни җирдә, нәрсә белән шөгыльләнүләрен белсәләр. Аннары тагын безнең иң якты, иң матур чарабызның әдәби музыкаль кичәләре. Аны инде без әлегечә Габдулла Тукай, Муса Җәлилдән башладык. Карасам, яшьләр, аларның өчен яңалык бу. Алар барысы да белмиләр. Чынлап та бездә бит Омскида берәүдә Муса Җәлил турында гына инде эшләгән, Габдулла Тукай турында да аз беләләр. Шулай итеп без хәзерге көнне инде Гади Такташ, әлеге композиторларны, татар композиторларының кичәләрен алып барып,
И менә яңада гына үткән чарада татар яшьләреннән мин Муса Җәлилнең шигырьләре минем өчен бер яңа новое видение открыли дип әйтәләр. Аларда менә ул аларда бер горурлык тудыра. Минем милләтемнең шагыйре менә шундый шигырьләр язган дип. Алар инде барысы да күпчелеге инде кызганычка татарча рәтләп сөйләшә белмиләр. Әлеге көләләр, эт кебек аңласам аңлуын аңлыйм, но әйтеп җиткерә алмыйм дип. Шулай итеп тә телләрен төзәтеп татарча шигырьләр сөйлиләр. Менә үзем белән булганса, кызларның кайсы берсе күз яше белән бүреләрне Муса Җәлилнең ул бит чынлап та ул аны тик генә сөйләми, тик генә ятламаган, ул аны үзеннән үткәргән. Анысы бик кыйммәтле. Аннары тагын бер чара бар, управленческие поединки дип әйтим. Шул инде личностный ростка направленный. Яшьләр бит алар әле тормышта кирәкле нәрсәләрне аларга бирергә кирәк. Менә безнең оешмаларда. Чөнки тормышда тик на стороне китми, ул да булып утыра монда. Аларга что барысын да аңлап, барысын да җиткереп, барысын да нигы. Тагын бер кызык инде уен нигә килә? Татар партия дип әйтәбез. Боздашу. Ул спортивный направленный нәрсә. Мероприятие. Безнең татарча музыка уйный. Бозны без полностью үзебезгә алабыз. Татар халкы, авыллар да, кешеләр дә, бәләкәй балалар да киләләр әти-әниләре белән. Боздашу алар ул менә безнең барыбызны да шәһәрдә якынайта дип ышанам мин. Яшьләр бит алар үзләре ул чараларны әзерлиләр, и аларның өстенә зур ответственность, җаваплылык ул аларны тагын да ныгайта, аларның үз аңын ныгайта. Вот, тагын нинди. Барлык чаралар менә әлеге төрле төмән акциялар уйлап чыгарабыз, төрле төмән уеннар, кичәләр, авыллар белән утырып тик җырлап. Кызлар өчен әлеге остахана кичәләрен алып барабыз. Алар барысы да кирәкле проектлар. Рәхмәт. Чулпан, сез үзегез һөнәр буенча кем? Мин инде укытучы. Укытучы һәм иҗат иҗтимагый эшчәнлек белән дә шөгыльләнәсез, шулай дип аңлыйбыз бит. Әллә сез шушы иҗтимагый оешмада татар телен укытасызмы? Татар телендә укытам, барысы да инде үзем өстендә. Чөнки бездә татар теле укытучылары юк. Менә либо әлегечә автономияларда бит күп финансирование юк. Алар бесплатно никому не хочется работать дип әйтим. Шуның өчен барлыкта үзем өстендә була. Күп очракта менә милли үзаңлы яшьләрдән ишетергә туры килә. Без үзебезнең татар икәнен аңлыйбыз, ләкин ниндидер проектлар белән шушы иҗтимагый эшчәнлек белән шөгыльләнергә вакыт юк диләр. Һәм яшьләр бит хәзер прагматикта. Менә сез ничек вакыт табасыз? Менә мин русча ответ версам ярый бит яма. 10 лет назад мин была на Сабантуе в 2007 году. Как обычный обыватель пришла, посмотрела и ушла. Но, может быть, не привлекли, может быть, что-то не откликнулось. Белмим, нигәдер классташлар белән очраштык та, без кайтып киттек. Без тапмадык анда кызык бер нинди нәрсәнде. Хәзерге көнне мин аңлыйм. Менә шундый барлык татарларга менә мин татармын дигән ценностьны, кыйммәтлелекне җиткерергә кирәк. Әле каждому человеку уже нужен индивидуальный подход, у каждого нужно найти какую-то кнопочку, чтобы она или я не знаю, жетончик, чтобы упал. Поэтому мы делаем разные мероприятия, пытаемся по-разному. И большинство молодежи приходит на татарские дискотеки, которые мы начали проводить. И вот 7 лет мы проводили, в этом году я перестала, потому как уже больше авторитета у Заман и больше влияния, больше, нас знают и приходят уже напрямую.
А те, кто не хотят, ну, или просто тут кому-то, если охота просто потусить, по-молодежному, если скажу, приходит, походит и уходит. Но есть люди, которым нужны реально серьезные проекты, и они готовы сами привносить. Вот мы на хазыргы күнні біз предпринимательдердің тупларға собираемся. Почему? Потому что денег нет, нет смысла. Надо что-то делать самим. И само собой, если какой-то некий минус присутствует, то, соответственно, нужно плюс, который поможет тебе дальше реализовывать побольше проектов и расширить влияние татарской молодежи именно на молодежь. Более того, на наши мероприятия приходят русские, казахи, и им хочется оставаться, они вместе с нами участвуют на наших проектах и нас ставят пример. Мало таких в городе организаций, как именно татарская молодежь «Заман», которые могли бы вкладываться настолько, насколько вкладываемся мы. И это очень ценно, и это очень дорого. Рахмет сізге. Әгер де сұрауларыңыз қолса, тағын бір сұрауға біздің уақыт бар. Әгер де болмаса, енді тәмамлаймыз матбуғат конференциясын. Бек зор рахмет сізге. Келуіңіз үшін, сұрауларға жауап бергеніңіз үшін Татар яшьләре көннәрендә очрашырбыз. Алла берсе, барыгызга да хәерле, уңышлы эш көннәре. Рахмет.